Казан сели. 15 сағат 10 минут. Тапшыларыбызны давам ettirәбез. Hürmetli радио тыңлаучылар, театр микрофон алдында дип аталган циклдан чираттагы тапшыруыбызны башлыйбыз. Без бүген сезнең игътибарга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының шагыйрь һәм язучы Разил Валиев әсәре буенча эшләнгән «Әй машина, машина, җитте минем башыма» исемле спектаклен тәкъдим итәбез. Тамашаның режиссеры Дамир Сираҗиев, композиторы Луиза Батыр Болгари, музыкаль бизәлеш операторы Наил Забиров. Уенда катнашалар: Әби Роза Хабибрахманова, бабай Нуретдин Нәҗмиев, әни Исламия Мәхмүдова, Рамил Иләнгән уллары Зөфәр Харисов, Лимар Буйдак уллары Ринат Шәмси, Миләүшә Рамилнең хатыны Тәслимә Фәйзуллина, Гөлчәчәк кече кызлары Резида Акбарова, радио хәбәрчесе Җәмилә Әсфәндиярова, кияү Самат Валитов. Спектакльне радио өчен режиссер Фәрит Җәләй, тавыш операторы Эльвира Зариф, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләделәр. Спектакль магнитофон тасмасына 1995 елда язып алынган. Алга барырга кушкан бит безгә әби бабабыз. Безгә әби бабабыз. Безгә әби бабабыз. Сыр диеп язылган самолет канатына. Алдынгылар сайланырлар совет аппаратына. Совет аппаратына. Совет аппаратына. Җирдә ыжмак төзелидем эскилми шул кулыннан. Алга карап туры барыйк коммунизм юлыннан. Коммунизм юлыннан. Коммунизм юлыннан. 3 бүлмәле Хрущевка тибындагы фәкыйрь генә фатирның бер бүлмәсе. Калган 2 бүлмәгә вакыйга бара торган шушы бүлмә шаирышлы. 2 якта 2 ишек. Төрле җирдә 4 ятак. Бабай үз бүлмәләреннән чыгып, әкрен генә юыну бүлмәсенә уза. Әби өстәлгә иртәнге ашны әзерләп бетереп, радионы кабыза. Muhterem kardeşler, dindaşlar, tildaşlar. Мәскәү вакыты белән Müstakil Tataristan Cumhuriyeti'nin baş kalası Kazan söylüyor.
Азан инде сөйләми, станция ватылды. Тавышка уянып, иң кыры ятакта ятучы Рамил юрган астыннан чыга. Кайчан бер туйганчы йоклап булыр икән. Турма, нигә торасың? Яшьләр торсын әнә. Яшьләргә яшел урам. Яшьләргә яшел урам, картларга мамык юрган. Уятмагыз, йоклыйм әле мин. Әйдә, иркәләнеп, сырпаланып ятмагыз. Эшегезгә соңга калырсыз. Нәрсә дигән сүз соңлаби? Эшкә соңга калу. Эшеңнән соңга калсаң, начальникларың ачуланыр, иптәшләрең янында уңайсыз булыр диюем. Эй, әбей. Әгәр мин эшкә соңга калсам, моңа бөтен кеше сөенә генә бит. Чөнки соңга калсам, миңа кисәтү шәпиләр. Аннары кат итеп шелтә белдерәләр. Аннары фатир ширатын 2000 елда да алмаслык итеп арткарак күчереп куялар. Димәк, мин эшкә соңга калсам ничә кешене сөендерәм, ничә кешегә шатлык китерәм. Рамил торып, трусиктан гына бүлмә уртасында заряд ясый башлый. Иртән торып эшкә барам, ачып керәм йозакны. Ачып булмый кешеләрнең җанындагы тозакны. Берсен-берсе кыйный талы йырткычлана кешеләр. Кешеләр, бездә сезнең ишеләр. Берсен-берсе кыйный талы йырткычлана кешеләр. Кешеләр, бездә сезнең ишеләр. Иртән торып эшкә барам, әллә инде бармыйсы. Эшләми дә 75 ел яшәдек бит ярыйсы. Берсен-берсе кыйный талы йырткычлана кешеләр. Кешеләр, бездә сезнең ишеләр. Берсен-берсе кыйный талы йырткычлана кешеләр. Кешеләр, бездә сезнең ишеләр. Тормышны аңламыйсың син, әбей. Логика юк синдә, логика. Юк, бар сүз сөйләп башымны катырганчы ыштаныңны ки, ятсыз. Нудистлар җәмгыятенә язылдым мин, әбей. Ыштансыз йөрүчләр турында ишеткәнең бармы? Лимар юрган астыннан гына сөйләшә. Киләчәктә Советлар Союзы, Нудистлар Союзы дип аталып йөри башлаячак ди. Ягъни мәсәлән, ыштансыз кешеләр союзы. Яшәсен ыштансыз кешеләр союзы, ура! Димбел. Әлгенә синең 25 меңеңә яшәсәк, мин дә шәрә йөри башлармын инде. Юыну бүлмәсеннән бабай чыга. Әлегенә Латышның гәҗитен укыдым. Латышның жарты халкы диңгез буенда анадан тума шәрә килеп йөриләр дип язганнар. Сүрәтләрендә төшергәннәр ятсызлар. Бабай, кая ул гәҗит? Гәҗитне үреп кайдамысың? Бәдрәфтә! Әйдә, кызым, тор, әйдә. Чәем дә әзер, әйдә, тор, кызым, тор. Беләбез. Без дә тизрәк узатып бетереп, үзегез генә иркенләп калырга уйлыйсыз. Ай, алам, кайчанда буса туяр микән бу юк. Кияүгә чыккач туяр. Сенеке тойда булсаң, 3 тапкыр өйләнәсең бит инде. Кешенең ничә тапкыр өйләнгәнен, ничә тапкыр кияүгә чыкканын санап ятканчы үзең кияүгә чык. Алмыйлар мәллә? Мин кияүгә чыгарга җыенганым юк. Миңа монда да бик яхшы. Монда тудым, монда үстем, мондадыр минем әҗәл. Бер тапкыр да чыкмаска җыенасың мәллә? Бер тапкыр да. Җүләр. Куркам бит мин, кешедән. Ай, беренче генә тапкыр куркыныч була ул җаным. Аннары берни түгел. Ялгызым урамнар урадым, ятларга серләрем сөйләдем, күңелем хис тулы булса да.
очратсам, сөйгенім келеді ойладым. Буранлы түнлерде адашып, ялгызым урамдар урадым. Әгәр мин елмайган кешене очратсам, сөйгенім келеді ойладым. Hamon ышанам язмышка, сен миңа барыбер очрарсың. Сен минем канатка бар булып, мәхәббәт иленә очарсың. Буранлы төннәрдә адашып, ялгызым урамдар урадым. Әгәр мин елмайган кешене очратсам, сөйгәнем килә дип уйладым. Буранлы төннәрдә адашып, ялгызым урамдар урадым. Әгәр мин елмайган кешене очратсам, сөйгәнем килә дип уйладым. Хаман мәхәббәт турында хыялланасыңмы ни, җан кисәгем? Ә син ышанмыйсыңмы ни? Ышанмыйм. Минем дә мәхәббәт канатларына утырып, күкләргә ашырга хыялланган чакларым бар иде. Менә егылып төштем дә, шушы коммуналкада яши башладым. Мәхәббәт турында түгел, фатирлы кияү турында хыяллан син. Фатир булсаң бит барысы да була. Фатирлы кияүләр илегә кадәр өйләнми бит алар. Фатир булгач хатын нигә соң алырга? Көн сайын яңа килен, көн сайын яңа туй. Рәхәт тормыш, оҗма, хөррият. Син буларны каян беләсең, кызым? Бабакаем, син бит көне-төне гәҗит укканда мин бит телевизор карыйм. Шуннан күрәм, шуннан ишетәм. Кайчан карыйсың? Телевизор күрсәткәндә өйдә торганың бармы нисең синең? 12-дән иртәрәк кайтканың юк. Ярый, булайым. Бүгеннән соң иртәнге 5-ләрдә, 6-ларда кайта башлармын. Ул чакта инде телевизорда эшли башлый. Имансыз. Ниләр сөйли бит, телевизор эшли башлый дигән була. Шушы яшеңә җитеп, кулыңа китап тотканыңны күргәнем юк. Хәреф таныйсыңмы соң син? Ботаникадан соң китап алып укарым юк минем. Бу дөньяда акча саный белсәң шул җиткән. Ярар, әйдә, сиңа сүз җиткереп булмас. Чәем суына, утырышыгыз. Мин әле җуынмаган. Теге Нудис сигареты газетасын укып бетермичә чыкмыйм данан. Чыктай! Миләүшә, әйдә, тор. Торып нишлим? Соң инде бөтен кеше торды әйдә. Ашарга пешмәгән, юынырга чират, эшкә соңа калмыйм. Әбиңә ярдәм итер идең, кызым. Кешесенә тыгылырга яратмыйм шул мин, бабай. Әби минем өчен мәктәпкә барып укытып йөрми бит. Безнең заманда иң беренче булып яшь килен тора торган иде балакаем. Сезнең заманда булгандыр, бабай. Сез бит коммунизм төзегән бун. Аллария, гөлләрия. Безнең бабай бәхет биргән хезмәт ияләренә. Менә шуннан бирле бәхетле тормышта яшибез. Бер бүлмәдә 8 кеше. 3 гаилә бер бүлмәдә. Полнейший коммунизм. Коммунистическая партия Советского Союза торжественно заявляет, что нынешнее поколение советских людей будет жить При капитализме. Эй, балаларым, безнең заманда булары да юк иде әле. Гомер буе баракта яшәдек. Аннары менә бу бүлмәне бирделәр. Тора-бара барысы да булыр. Истегездән яңгыр үтми. Яткан урныгыз йомшакта. Аллага шөкер, хөкүмәтебез талонын биреп тора, тагын нәрсә кирәк? Шуны бәхеткә санап яшәгәнсез инде. Нәрсә кирәк тагын килен? Янәшәңдә ирен, бер бәбит алып кайтсагыз, тормышыгыз бөтенләй түгәрәкләнер. Бәбит тапмый торып ир хатыны булып булмый торгандыр инде ул килен. Иреннән айрым ятып бала тапкан хатынны ишеткәнем юк мин, әби. Миләүшә. Бәбигез булса балакай фатирында тизләтерләр. Әйе. Бәби булмыйча 2 бүлмәле фатир тәтимәс бит. Кит әле моннан. Фатир булмыйча бәбит тәтимәс. Килмә. Миләүшә, нигә бабайга бәйләнәсең инде? Аның ни гаебе бар? Кит моннан. Гаебе булмаса булмасын. Торма минем янымда. Шушы кешедән мугаллимә булып балалар укытып йөрсен инде. Моннан инде иман заты булсын ди. Субханалла, машалла. Ну, бабай.
Ну, бабай, нервылар біткенні біліп тұрасың, бабай, әйеме? Нервылар біткенні біліп тұрасың, қазір көрсетем. Мен бет иман шарты оқытмын, бабай, өзің білесің. Мен тарих оқытам, бабай. Әйтем күрә, оқытып бик яхшы эшләдегез инде. Иван Грозныйны мактап, Шыңгыз ханны сүгеп, балалары мин күп ширттегез инде. Тарих дигән нәрсәгендә әйтер идем, субханаллах. Бабай, biz bu buğununu biz bu tabı bitirmedik. Mini biz şiritmedik. Mana sizning buğun şiritti. Sizning buğun babay. Ayımı tınlap turib. Sizning buğun. Edemlerinin, kişilerin bütünüsünün başın bu tabı bitirdi. Bütün tarihimiz sizning buğun bu tabı bitirdi babay. Yarar, kelin. Irten yakta ağız temsilemeliz el. Oturunuz, aşağız. Cını ağızınızı aç temikirsin. Ayt babay, Olsa, her kişinin öz başı, özü bilen. Biz yaşadık, biz adam küldürmedik. Bizim özümüzün tapkanımız özümüzge jitti. Служу Советскому Союзу, пролетарий всех стран, соединяйтесь. Çıkarsın mı yok mu? Çıktım. Çıkarsın mı yok mu? Именем февральской революции. Что? Где? Kime benim kadınga? Konuşsana lan. Ой. Git istalyanından, yatsız, iştarınma key. Әмин мұнда ыштан кейіп ашарға егер көрмейм. Күн сайын құрышайды екі көкәй. Әлі жаным аның бірісі менікі. Әне пропискаға кіріп, ұсталыңа ола башлағаш ашарсың екі көкәй, әме? Қойшан бір тамақ түйғанша ашармын екен мен бұйыртта. Тамақ туйганчы ашар үшін тир шығарып эшләргә кирәк, балакайым. Солдаттан кайтканыңа жылдан артык. Син нидә сырт кыздырып ятасың? Рамилнең кибесен әйләндереп Лимар дип куюң әтин юкка гына түгел икән. Бәтбәхет бала, бәтбәхет. Соң бабай, Рамил абыйыңа эш урында эшләсә дә ярый. Аның бит эш хатынын туйдырасы бар. Әбине кем бар? Әші мен хатынларны санама. Әне, Афганстанда ничә кешенең башына җиттең, шуны санап күрсәт, яме? Мен анда үзем теләп бармадым. Siz bunda sırt kızdırıp yatkanda men de 50 gram sizde tau taş arasında ölüp gidip yattım. Kora diyeyim böyle. Kıstadi şalvar koya. Koya benim şalvar. Eti dağın şalvarını işke giyip Ni hakkı var onun koya şalvar. Karayla nerede buldu? Kişi kızlar yanından kayıtkanda var ile misin şalvarın? Eye. Ana iki tarakan çıkıp ilaçlanasın. Soldattan kayıtkandan birle. Şalvar alıp gelgeni yuğadın. Etinin birden bir şalvarı giyip, kızlar yanına yemeği. Deyip böyle. Soң biz bitaның bilen alıştık. O salı bolgan sayın benim şiirinni kiye degin ay dıbağa basıp eri başlay. Mine көрмәгәннең күрәсе киләди, ә менә күргәннең. Күрсәсәк. Сапатуңа сапаласың. Сак оқырға bir қашанда сым түгіл бит жаным. Ана қара Рамил бәдрәфтә отырып институт тамамлады. Қаралы, сен мен оқыша кіші бейті, әйді сен мен үйдегіне оқыта дымариян балалары шекелі. Мен сіздің ол ақшағызға бек зор білім бір алмам, шол жаным әйі. Ол ақшаға мен 3 минуттан да артық лекция сөйлей алмайым, жамағат. Менің метал қадірлі әнейі білән әтейім де бар. Әтейсінің ақшасы айымы. Өзіне орақ ішерге 2 yaşарға да жетпей ойна. Алдама! Әлі ярышы жаздавай дегені. Жауытта 20 мың ақша алып шайыл. Ақшасы болмас еді. Қаралы қаршақ. Біздің иге жетмеді бұйласам, бухгалтер экономи жетмеген екен. Бабай, неше әйттерге бола менің нервылар нашар деп, бабай. Милоша. Балалар әшәкі мәктәптә менің нервылар біткен, бабай. Милоша. Нәрсе айтсам да ашамай. Милоша. Жатам екен неге жатасың деймі, понимаешь? Басып тұрам екен неге басып тұрасың. Милоша. Кетем. Милоша. Bir күнде тұрмайым кетем. Милоша. Yok, кетір. Ақша бір сандуға қатынсыз қалдырайын дағы мені. Кетмейін қаршын. Өзім гіне яшисім келе. Мына ирім білән екіміздің гіне яшисім келе. Ятасым келгенде ятасым. Ятарсың. Тұрасым келгенде тұрасым. Тұрасың келгенде тұрасың. Нәрсе тілейм шуны шисім келе. Мен бет бұл парижский коммунаға кеуға шықмадым. Рамилге кеуға шықмадым. Мен ашықтым. Кетем. Милоша, кетмейін де.
Җайламны калдырмыйм. Bir фикускының күтәрдим, күтәреш. Күтәреш мине калдырмыйм. Алып китәм, әйдә тиз бул инде. Миләүшә, китеп кая барабыз соң? Әйдә. Мәйданга. Ирек мәйданына чыгабыз да. Менә буларга уш итеп, палатка кырып ятабыз. Нәрсә сөйлисең син, Миләүшә? Мәйдан уртасына чыгып, ачтырып минем депутатка кандидат та буласым юк. Думага да сөйләнәмсем юк. Миләүшә, шунда гына торыйк инде. Сандык өстендәгенә юкларбыз, Миләүшә, китмә инде. Депутат булмасын, әйдә, кире кайтырсың, әйдә. Миләүшә, китмә инде. Ай, аңа калса, үзен ихтирам иткән һәр кеше мәйданга чыга хәзер. Әйдә инде, тиз. Миләүшә, ярар инде. Хатын сылады. Hadi ne sen kayıt var? Yaşasın talımlar! Hurra! Kifi! Kifi! Bırak! Sigarama butulka! Bayıldım. Tukka kayalasın aşıkma! Her bereket gel bereket! Çok tukka ver. Hey! Hazır mısın hospitalı takılayı? Tukka! Yani bir vakitte de bu kadarı tuyganım yok. Mиләүшә, gitme! Gitme Mиләүшә! Qurala! Bu Milәүшәгә нәрсә булды? Аптырама, кызым. Көн сайын шулай эшкә чыгып китә ул. Давылтын каш кайтыра Алла берсе кайтыра аптырама. Аптырама, кызым, балакай, аптырама. Allah ardым, үләм. Үләм каялы аякларым арды. Менә карават каялкына ятып торам кая. Бар ятып тор, кызым. Үләм мушыртта басып тора гарып биттем, үләм. Bulmadı, kızım, bulmadı. Bu kilinden de bulmadı. Kılık yok balayda, kılık. Hey, siz bile terbiyesiz diye başlanasız. Benim buna gitarga жиңарым жоқ. Шулай бит, абай. Мен бунда тіпшік қыз болып қаласың бар. Ақылың алтын екен. Bu yurtта тіпшік малай қожа болып қаларға тиіс. Шулай еді, бабай. Тіпшік малай қожа болып қала бит, әй ме? Ey balakayım. Yıllar bizni utqa taşlay suğa sala. Biz kişmegen utlar sular. Tepşik malay singa qala. Бәхет izlab dünya күзләп. Илләр гизеп аяк тала. Biz tapmagan tatlı бәхет. Tepşik malay singa qala. Тіпшік қызы, миңа қала. Tepşik malay minga qala. Күңелләргә сагыш сала, бар сагышлар, бар шатлыклар, тепшик малай сиңа кала. Бәхет эзләп дөнья күзләп, илләр гизеп аяк тала. Без тапмаган татлы бәхет, тепшик малай сиңа кала. Тіпшік қызы, миңа қала. Тепшик малай миңа кала. Миңа қала? Юк, миңа кала. Сен тіпшік малай болсаң, мен тіпшік қыз. Қыздар белән егетләрнең айырмасы битте хәзер. Бер төрле ыштан киябез, бергә ятабыз, бергә торабыз. Кыздым. Королы, нәрсә сөйләшәсең, а? Авызың нәрсә сөйләгән кулагың ишетмәй. Әле кырмыйсың. Беләсең. Саташтым. Монда яшәп саташу түгел, акылдан язарсың. Ана кара, малайыңны. Лимар төре буе фонар кабызып, шәрәхатын сурәтләре карап ята. Уянгач адарсың, син беләсеңме? Рамил аби таңга хәтләрнәрсез теш шыгырдатып саташып чыга. Уянгач сәгать буе хатынын юата. Миләүшә баш өстенә мендәр каплап җылап ята. Сез төне буе әти белән сугышып чыгасыз. Сез нәрсә күрми дип беләсез әле? Акылдан язганчы китәм моннан, китәм. Кызым дим, түземле булырга кирәк. Бер без генә түгел, күпләр шулай яши. Без әле Аллага шөкер, кайбер кешеләргә караганда яхшырак яшибез. Менә абыең фатир алса, Алла бирсә, бергәләп тагында иркене берәк яшәрбез. Сиңа да кияүгә чыгарга вакыт җитте. Кияү? Нинди кияү килсен ди монда? Килгән килнәрегез 3 айдан артык тора алмыйлар бит. Ничек тора алмай? Соң Рамил аби 3 тапкыр өйләнә бит инде мискин. Рамил абыең үзе гаепле. Бер җылы сүз ишетсә, иридә китә. Хатын кызның сүзенә түгел, күзенә карарга кирәк. Иртәдә кайта. Монсы сыңгысы булсын. Bu sağdan da atlatıp kırtmayayım
Аллаһы биргән булса. Шулай итәрбез, әти, Алла бирса. Шулай итәрбез. Борчылма. Кияү монда килмәсә, үзең аңа барырсың. Кешесе генә юньле булсын. Ардан да сине, үйгә бер тус кызны чакырып булмый. Өстенә кеше кияргә соң, рәтле киемем дә булмагач, ничек кунак чакырга аерым бүлмәм булмагач, нигә дип таптыгыз, нигә дип тудырдыгыз мине? Булай да безнең илдә миннән башка хәерчеләр җитәрлек бит. Эй, кызым. Шушы ук сорауны 20-30 елдан соң үзеңә дә бирерләр әле. Менә син шул чакта үзең нәрсә дип җавап бирерсең икән балаларыңа? Әле сез үзегезнең хаксызлыгыгызны аклыйсызмыни? Менә бабайның кайчан карама кулда гәҗит, аңа без кирәкми. Аңа премьер-министрлар, шаһлар булса шул җиткән. Сиңа кухняга җылы су килсә, шуңа канәгать инде. Беләсезме, безнең семьяда иң бай кеше кем? Ул безнең әниебез. Менә ул бик Сбербанк ташлый. Аның анда кулнан миллионнар үтә, кайткач тиеннәре үтә. Соң, Ходаем, 18 яшькә җитеп, минем бит әле юньле күлмәктә кигәнем юк. Хәтта бер тапкыр коктейль барга да барып кирип утырганым юк. Синме? Алдама яме? Син тыгылма. Бу җитте дим сезгә. Мин килдем кояшлы дөньяга, мин җирнең иң соңгы чәчәге. Күзләрдә иртәнге чык түгел, тапталган мәхәббәт яшьләре. Гөлмин кешеләр көлгәндә, еламыйм кешеләр еласа. Мин инде бәхеттән ваз кичтем, таңнарда мине моң баса. Мин гөлмин кешеләр көлгәндә, еламыйм кешеләр еласа. Мин инде бәхеттән ваз кичтем, таңнарда мине баса. Мин килдем кояшлы дөньяга, мин җирнең иң соңгы бер гөле. Күзләрдә иртәнге чык түгел, тапталган мәхәббәт яшьләре. Мин көлмим кешеләр көлгәндә, еламыйм кешеләр еласа. Мин инде бәхеттән ваз кичтем, таңнарда мине моң баса. Мин көлмим кешеләр көлгәндә, еламыйм кешеләр еласа. Мин инде бәхеттән ваз кичтем, таңнарда мине моң баса. Ул барда сиңа нәрсә калган балакаем? 18 яшьлек кыздар ресторанга йөрмәй. Ресторанга хәзер 14-15 яшьлекләр йөри. Ресторанга йөришен мин инде хәзер картайдым. Соң, бар, җир балакаем, бар, җир. Кем тия, бар. Нинди акчага барым ди мин анда? Әтинең буш шише саткан акчаларына барым ди мин анда. Менә иртәгә урам чатына чыгып басам да, минем эшләргә бик яхшы түлиләр анда. Ни сөйлисең син, җир бит ятсыз? Минме ятсыз, сез үзегез ятсыз. Менә шушындый хәлгә китергән өчен үз балаларыгызны сез үзегез ятсыз. Тойдым мин сезнең бу хәерче bir камерлы тынч үтермәгездән китәм, бер минут тормыйм, китәм. Кызым дим, карале китмәдем. Борыл, карале, эй Аллам, үзеңә генә каймак бирәм. Җылама, кызым, җылама. Барысына да мин үзем гаепле. Кияү айырылып башка чыгабыз дигәндә мин каршы килдем. Элек бит әбисе, бабасы, баласы, чагасы барсы бер гаилә булып яшиләр иде. Хәзер алай түгел икән. Хәзер заман башка. Ана улны, ата кызны белми торган заман. Карчык, бүгеннән башлап без менә бу алгы бүлмәгә сандык өстенә күчәрбез. Безнең урынга Рамил белән Миләүшә күчәр. Йәләшкән бүлмәмне ташлапмы? Йәләшерсәң, күнек алмам мин монда. Күнегерсәң, бу килендә китеп барса, әдәм гизенә ничек күренербез? Кызым, сезнең урынга Гөлчәчәк белән Лимар күчсә ничек булыр икән? Бабай, булачак. Атаң нәрсә әйтер бит әле? Эй, кызым, аңа каяк кирип ауса да бар булу исерек башка. Ярар. Аллага тапшырып, уртага шкаф куеп, 3 гаиләгә 3 бүлмә ясарбыз. Уга! Әйдәгез!
Лимар, китер менә монда. Ой, Алла, кысылдым бит инде. Бер, менә. Караватты, диванны күтәреш. Диван. Ана, аякка куясың, аякка. Әкренрәк инде, балакайларым, әкренрәк. Әкрен. Әйдә, менә монда куй тагын. Кара, булды. Лек bir гаилә идек, хәзер 5 гаилә. Коммуна таркала, яңадан айрым хуҗалыкка күчәбез. Хәерлегә булсын. Әлеге бүлмәгә яңаша тәртип кергән. Хәзер ул 2 шкаф белән 3 өлешкә бүленгән. Шкафлар арасында 3 ятак. Бүлмәдә әби белән бабай үзләре генә. Эй, Алла! Картайган көнемдә гомер иткән, ияләшкән бүлмәмдән дә куып чыгардылар. Тагын ниләр күрәселәр бардыр инде бу дөньяда. Файдадан башка зыяным тими. Иртән торуларына чәй куям. Кич кайтуларына аш пешереп көтеп алам. Картайгач, кадере бетә икән шул адәм баласының. Картайма дип әйттем бит мин сиңа. Әйткәнне тыңлый беләсеңме соң син? Син картаймасаң, мин дә картаймаган булыр идем. Әймә, үзең җиштер. Ир-егетне кем картайта, кем кидертә түбәтәй. Ир-егетне кем картайта, кем кидертә түбәтәй. Уйнатканда, җырлатканда, картайтканда шул түтәй. Уйнатканда, җырлатканда, картайтканда шул түтәй. Хатын кызны кем картайта, исерек ир картайта. Хатын кызны кем картайта, исерек ир картайта. Җырлап кайта, хырлап ята, маңайда сырлар арта. Җырлап кайта, хырлап ята, маңайда сырлар арта. Сиңа әйтүем түгел, картым. Син гомереңдә дә бер тапкырда акылыңна шайтан суына салмадың. Анысы өчен рәхмәт. Эш дип гомерең үтте, мантый алмадың. Байлыгыбыз булмаса да кеше арасында йөзебез пак. Үзебез өчен түгел, кызыбыз өчен борчылам, картым. Кияүнең бер дә айны көне юк бит. Шуңа күрә игә ям куммый, бала чага күңеленә гам иңми. Ул да тик тормаганнан гына эчмидер инде, карчык. Сәбәпсезгә сәдәфтә төшмидиләр. Аракыдан башка бу дөньядан ям тапмый ул. Бер хезмәт хакына гына эшләсәң, адәм рәтле яши алмыйсың бу дөньяда. Аптырагач, йөдәгәч ишәргә тотынадыр адәм баласы. Акчасын тапсаң да, кибеттә алырга әйбер юк бит аның хәзер. Акчасы булса, әйберен юнәтер иде аның. Акча, адәм баласы каян таба икән соң ул акчаны, Ай сайын ярты пенсия акчаңа ләтәри билет аласың. Бер тәңкәдән артык атканың юк. Аташ каршы көн сайын булмый ул. Аташ гомергә бер генә була. Исән чакта күрәм минде шул атышаңа юкмы инде? Булыр, Алла бирсә, булыр. Карчык! Карчык! Китер әле таблицалы гәҗитләрне. Нәрсәгә инде тагын? Ансы синең эш түгел. Мин сине кухня эшеңә тыгылмыйм бит. Бар, ашарга хәстәрлә. Обжорный командан кайтыр вакыт җитә. Әллә барлы юклы акылыңда чыгып бара инде. Хәзер кызык икән мин аларны. Карт хәерчә. Октябрь сандук ачылып битемә төкереп чыгып киттегезме? Ничек чыгып китсәгез, шулай йөгерешеп кайтып кересез, Аллаһ биргән булса. Карчык! Җәһәт кенә җилем чыгар әле. Нәрсәгә? Ансы синең эш түгел бит инде. Бар ишеңдә бул. Ашарга хәстәрлә. Әби кайчы белән җилем чыгарып бирә. Бабай газеталарны кисеп ябыштыра. Ир-егетне кем картайта, кем кидертә түбәтәй. Ир-егетне кем картайта, кем кидертә түбәтәй. Уйнатканда, җырлатканда. Карчык! Чыганы! Оттым бит каһарсың.
Шаққыра, әбейгі құрт шаққыра. Шығара. Нәрсе? Ұттым. Нәрсе, бірден кеттің ма? Валлахи ғазим ұттым. Шуңа шәллән ярып қышқырасың ма? Хайыр сенің құрсағы бұш тауышы құш болады, кет. Мен бі хайыршы? Хай көрсетем, мен сізге хайыршыны. Келәлі, мына бұнда келәлі. Келәлі, мына оққа қора біле жазған. Әйе, Жигули машинасы деген, мына нөмірді жазылған. 1917-1994 Жигули машинасы. Оққа қора біле келәлі. Силемелі болмаған ма, әлі чынап ма? Шын, келәлі. Қоя, көрсетелі. Міне, қорайынды қора, мә. Қортым. Шушы ешке жетіп. Аллам, біздің де бақытлеріміз бар ма екен нейсің? Қорайлы қортым, шынмысың бұ? Шын, қоршы. Шетеміз енді мұны қазір. Тоқтайлы, қортым, сен бейт машина ерте білмейсің. Машинасы бұста жертушісі табылар. Қорайлы қортым, мұнды бейлен күнне ярлы істер янда отыру келішміз. Менің тігі өлімтікке деп жиып қойған ақшам бар. Әлі базарға барып бірер тәмірегей бір алып қайтасың ма? Ансы сіздің әш, мен сізге Жигули машинасы бердім, қалғаны өзіңіз қорағыз. Аллам тігі кеу қайтта қарсы әйтеттігінде барып отырайғаны. Allah! Аяқ астына құйғандар. Аяқ астына құйғандар. Мәгіз, бүгін бір нәрсене болмады, бір кефирден башқа. Нәрсе? Май қияшы кебек ауызығызына жырдығыз, бірәр шатлығыз бар мәлі? Бар шул. Қызым, әтең, летәриге Жигули етті. Болмағанны сөйлеме. Мен 27 ел ішлеміз бір кассыда. Біреуінің де машина ұтқанын көргенім жоқ. Газеттерде келді yazып тұралар бет. Сен газетте не yazmıyorlar? Газетте сенің біле мені дуракларını алдар үшін yazarlar ana. Әді. Шына байдасың ма? Қой әлі? Берелі қорайым әлі? Бір қызым, бір аққа қора біле жазған. 1917-1994 легковой автомобиль Жигули деген қызым. Міне? Әрікейім. Әті. Қызым. Әті жаным. Машина бет bu. Машина шыл қызым. Әрікейім машина бет bu. Әті. Allah. Qoyağına varım ölemeyken. Vallahi qazim машина bet bu. Әті жаным. Бәқіркейім. Allah. Ay Allah. Vat бәқіт. Dışını sındırıp kirabit ol kirse bәқіт. Әті жаным. Yani бәқіркейім. Ay Allah. Bәқітімні izlep aylarda yermedim. Dik mina tiyişli bәқітni görmedim. Yalvarıp Xudayga suzdım kulumni. Bәқітli it Xudam ulumni qizimni. Yalvarıp Xudayga suzdım kulumni. Bәқітli it Xudam ulumni qizimni. Hasretli günlerim yıllarga suzuldu. Bәқітli it Xudam ulumni qizimni. Yalvarıp Xudayga suzdım kulumni. Bәқітli it Xudam ulumni qizimni. Yalvarıp Xudayga suzdım kulumni. Bәқітli it Xudam ulumni qizimni. Әті жаным. Әті жаным, күлелі бәғіркейім.
Келелі, көтеріп кіні алып барып, әнәттігі сындық үстіне елтіп қойым әлі. Әти жаным, қазір қойымыздан да түшірмейміз. Кел, міне мұнда. Ай Allah қойғаны. Әне, сағат ярым шират тұрып шеше тапшырдым. Әтінің қызмет хақы 8.000 тәңке. Әне, 1.000 тәңке сөзіме болсын әлі. Ей, олам, мә, сеңа болсын. Мә, біттінісіне сеңа болсын, мә, керек ме? Әне, сен нәрсе? Әлі алтын таптың ба? Өткен алдыдағы шышы бір тәңкесінде қора тауы шығарға едім. Бүгін барысында өзіме бересің. Әне, нәрсе болды сен, а? Ей, олым, ей, сүйеніш бітті олым, сүйеніш бітті олым. Бабаң, машина ұтқан, бабаң, машина ұтқан. Валлахи ғазим, әтейін түгіл, бабаң, машина ұтқан. Бабай, дұрыс ма бұл? Әлексіз ашамайсың ай! Шанамдайын де. Көбірек гәжет ядуын ашанам дейсің олам. Бабай, қадырлым, бабай, көрсет бабай. Бабай, көрсет. Ярай олам, сиғағына көрсетем де, ондан шкатулкаға бек инде құям Аллах берген болса. Машина, керек қызлар қошаға, машиналы егіттердің мен қыз шығыр қошына. Әй машина, өсмей ағаш башында, кімге болыр машинам, мен бабай башым қошыма. Кімге болыр машинам, мен бабай башым қошыма. Машина, шатмас едім ұлшыма, машинадай шаба, бәқіт шаба менің басыма. Машина, өсмей ағаш башында, кімге болар машина деп, бабай башым қашыма. Кімге болар машина деп, бабай башым қашыма. Әти, екеміз бейміз. Машина бит! Бабай, сенден де ебет кіші жоқ бұл дүниеда. Мен сені, бабай, машинаға отыртып, жұма күн сайын мәшітке алып барамын, емі? Ой, Алланың рахметі яусын, балақайым. Дар кім отыртасың жаныңа? Бабай, бірсінде отырмаймыз екеуіне. Отыр машинаға кеттік. Қоя, кедер менен кет. Бар, гүл шәшегін шақырып қойт. Гүл шәшегіне, қоя гүл шәшек. Гүл шәшек бет қызым, қойтмасқа деп шығып кетті білмесің ол? Бабай, қызлар сөзі, шірки көзі. Қазір үрияңа машинаға отыртып, желтіретіп алып қойтам мені. Қора, шошқан, көзі баша қойған, қоя шаба бол? Ей, ұлым. Сүйеніш бит олам, сүйеніш бит олам, бабаң, машина ұтқан, бабаң, жоқ, жаны қайым, Жигули, компираторлар отырып жүре тұрған девятка, иля, валлахи қазим олам, валлахи қазим, Allah. Машина бізге кәтімәс. Ай, Allah шығылды. Әне, су бет дейсілер. Кетті бет балақай. Ей, міне. Бабай, қоя көрсетелі бақытты билетіңді. Сенің бақытты билетің өзің білер. Әне, ертең бақытты билетің менің жүзге пішіра атып шығып кетті. Сенің есіңде кетмеді. Ей, бабай, ол бетіне бұлай ғына бет ол, бабай. Қызып қына. Қызып қына мұнай. Қызсаң менде де көмір жетерлігіде. 30 яшқа жетіп, 3 тапқыр үйлендің. Бірсінің бір ірреті жоқ. Бұлдыралмағаш тұтынмасқа керек. Бәт-бәхіт малай. Міне. Ләкті ме? Нәрсе бұлдырасың мұнда?
Қондырақ! Мында бір рахаттанып, талашып табылмай. Бабай, сен бір шылма. Ул хәзер қайтыр, ғафу үтінер. Мәңгіде қойткин деп шығып кетті бейт. Ей, мындай шаттық ишеткәш, жерінің тишегеннән дә қайтар. Қара син аны. Машина, ярсу йөрәк шашырма. Машинаны бүләк итәм, шушы кыйгач каршыма. Эй, машина, артыннан җилләр җитмәс. Машинаны бүләк итсәм, Миләүшә миннән китмәс. Машинаны бүләк итсәм, Миләүшә миннән китмәс. Миләүшәгә машина. Хәзер китәптем. Әллә арттырыбрак җибәрә башладым инде. Бабайның бәһәсе күтәрелә башлады бит, кидрит. Буларга шул машина гына отып бирәсе калган микән бит. Алдан башыма килмәде. Карчык! Эй, ашаргадырмы, юкмы? Хәзер. Бәйрәм табыны әзерләмәкчидем. Кемгә бәйрәм, кемгә катыклы әйрән. Машина дигәч, бу карт тавыкта кытаклап йөри башлады бит, Эй, әдәм баласын байлык нәрсәңне эшләтмәй. Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында язучы Разил Валиев әсәре буенча куелган «Эй, машина, җитте минем башыма» дигән спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше бүген 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Тапшыларыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында язучы Разил Валиев әсәре буенча куелган «Эй, машина, җитте минем башыма» дигән спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Кайынжаракай минем. Мен әйттем бит сезгә, минем бабайдан да яхшы кеше юк дип әйттем бит сезгә, мин бит аның яратканын гыймыш. Син әйттеңме? Син бит бабайны хәерче дип сүкте. Эй, дурак, ничә бабайны сүгем инде мин тегестәге бабайларны сүктем, бабакайжаракай минем. Мин бит аның иң яраткан аныгы тыпшык кызың бу йортта хуҗа булып каласы бар бит әллә. Капшыңны яме, йортта тыпшык кыз түгел, тыпшык малай хуҗа. Ана шамасаң, ана Каюм Насырын укы. Каюм Насырын уксаң, Каюм Насыр белән яшәрсең, бар. Бар дим мизә. Мин бит бабайның иң яраткан аныгы. Мин бит бабам белән генә яшим. Син шулайым. Бар менән, бар. Скит менән. Бабай. Әйе. Бабай дим. Тыңны мишенде тыңны бит инде. Җибәрде. Җибәрә. Зибәр бабайның аягын тырасың, җибәр. Китегез белән. Эзәрсез әтине. Эзәрсез. Куегыз дип урына. Әтине куегыз хәзер урына. Барыгыз, берегез чүп түгегез. Берегез икмәк алып кайтыгыз, барыгыз. Юк, чүп түге ирләр эше миндә. Үзең әйттең бит, ирләр белән хатыннарның аермасы бетте дип әйттең, бар. Бармаса үзең бара, титен бабай. Кара, кызым, син икмәккә барып кайт, улым син бар, чүп түгеп кер балакайым, бар. Ай, киттен. Гел шулай күндәм булсыннар иде алар. Үзең эшләп тапкан бәхет хәзеррәк була бит ул. Бабай! Без! Сезме? Коя! Миләүшә, әйдә! Менә бабай! Без! Миләүшә белән кайттык, бабай! Менә Миләүшә! Бабай, мине күрәсеңме? Күрәм, кызым, күрәм. Мин бабай кайттым. Менә кайтты, бабай. Бабай, син миңа ачуланмыйсыңмы? Юк. Ачуланма, бабай, мин бая кызыбрак киткәнмен. Әйе, кызып китте. Бабай, кара әле.
Мин үзем сиңа бер дә ачуланмыйм. Ачуланмый, Һич ачуланмыйм, бабай. Бабай, минем нервлар беткән. Беткән. Балалар әшәке мәктәптә, бабай, әйе. Ачуланма инде, бабай, яме. Минем нервлар беткән, бабай, әйе. Син ачуланма миңа, бабай. Мин үзем, бабай, сиңа менә һич ачуланмыйм. Ачуланмыйм мин. Ачуланмыйм. Безнең нервларны. Әйе, безгә тигәргә була. Әйе, бабай. Ярый. Булды. Ярый. Булайтып туры бердә килешмәс. Барыбыз без сезгә бүлмә хәстәрләдек. Моннан соң да татар халкының саны артмаса иде. Миңа татар халкының саны кирәкми. Миңа синең бүлмәң дә кирәкми. Кая барасың? Миңа монда ошый диген. Рәхәт монда диген. Рәхәт диген. Рәхәт. Ошый, бабай. Миңа монда да. Барсы ошый, бабай. Бабай, ошый, бабай. Бабай, син миңа ачуланма, яме. Бабай, мин үзем сиңа һич тә ачуланмыйм, бабай. Ярый. Булай туры бердә килешмәй. Барыгыз бүлмәгезгә. Кирәкми кеше бүлмәсе. Мин узакламый үзем фатир алам. Качан аласың, кайырчы? Вакыт җиткәч алам. Бабай, теге җигли машина саткан бәхетле лотари билетыңны күрсәтәләр. Әнә Миләүшәнең дә күргәне юк икән, күрәсе килгән. Бабай, күрсәт. Килсә дә килә бит бәхет кешегә. Бабай, күрсәт. Карале кызым. Карале кызым. Синең бердә күргәнең юкмы? Кайда күрим, бабай? Күрсәт, пожалуйста. Кайда күрим, бабай? Бик тә күрәсең килә идеме? Күрәсе килә, бабай. Ничек күрмиш? Күрә, бабай. Бабай, күрсәт. Бабай, бабай, пожалуйста. Мин аны шкатулкага бикләп куйдым. Бабай, минем нервлар начар. Нигә? Син яхшы беләсең. Бабай, минем нервлар начар, бабай. Мәктәптә балалар начар, бабай. Бабай, җибәрә мине. Җибәрегездән. Кая, бабай? Ha? Кара. Лимар, син һаман өйдәмени? Әле минем китәргә җыенганда юк. Ә син ишәп сыпытуыңда түгел? Мин инде Лимар әллә кашан яңа машинага алдыртып алып кайтты. Нинди машинага? Шул арада алып та кайттыгыз. Менә башкама. Димәк урлыгы. Китәлеп буасың бит. Нишләп тиесең син миңа? Борчылмагыз, мин аны өр-яңа таксига утыртып алып кайттым. Әллә менә машина сиңа тәтер дип уйлыйсыңмы? Миңа булмыйча күпме булсын? Бу йортта мин улы малай, рулга мин утырам. Шулай бит, бабай. Ә минем янга, менә монда син утырасың, бабай. Китәбез, бабай. Карале, аталарыннан озып машина. Бабай. Күрсәтелеп, сезгә машина. Күрәлмеме? Кирәкми. Соңга сугар өчен аны һич югында бер тапкыр айны килеш күрергә кирәк. Машинага утыруга гайга эләгәчәк бит. Ә машинаннан түтүт. Бабай, каясың син? Бабай юк. Карале, абай. Син эш кешесе. Ике җиргә алимент түлисең. Бер хатының туйдырасың бар. Машина ертеге вакытында калмый синең. Синең ишең бар анда. Иртән китәсең син, кич кайтасың. Ә мин көне буе буш. Мин көне буе чабам. Мин бабайны мәчеткә алып барам. Әбине. Әби киләм монда. Әби, сине базарга алып барам, яме. Җәй җиткәч без синдә су буйларына төшәбез. Кирәкән Кырымга китәбез. Кирәкән Кавказга китәбез. Капчыгыңны машина өлкән малай кулында булырга тиеш. Булай булгач, иртәгә үк правага укый башлыйм. Правага укыйм да. Бабайны Булгарга алып барам. Бабай! Синең бит Булгарга барасың килә, бабай. Машина өлкән кеше кулында булырга тиеш. Менә бу яшьләргә бирсәң бер җәйдә эштән чыга ул. Сез теләсәгез нәрсә сөйләгез. Но машина минеке. Туктагыз әле, балалар, туктагыз әле. Машинасы булса барыгызга да җитәр, балакайларым, барыгызга да җитәр. Әйдәгез, балакайларым, бәйрәм табын әзерләдем. Әйдәгез ашарга керегез, әйдә. Шушы вакытта ашап утыралармыни? Әйтеп торам бит, правага укыйм иртәгә үк. Правага укыйм да бабайны Булгарга утыртып алып барам машинага. Бабай каясың ул? Бабай, менә Булгарга торар, яме. Син права алганчы Булгарның соңгы манарасында эшләяче. Ә минем права әзер. Бүген үк кер дә утыр. Мин аны армиядан алып кайттым. Бабай, утыр әйдә. Киттек әйдә, Бохарага барабыз хәзер, бабай әйдә. Бабай, елан төште калдырып. Бабай, утыр. Нәрсә шәпсез ул абыйгыздан башка гына машинага кирип утырдыгыз әле. Бабай, бирәр монда. Кит моннан. Бездәлек, син башта эшкә урнаш. Армиядан кайтканыңа ничә ел? Ә көтеңә кияргә җүнештәң юк. Бабай, син бу шугылга ышанма. Ул кибеттән алган шугылыны базарда 5 бәягә сатачак. Менә күреп тор, безнең машинада сатачак. Бирәр монда. Менә машина. Ул абыйгызны Булгарга утыртасызмы сез юкмы? Кабын!
итәр идем. Әллә үземә машина йөртергә укырга инде, Ходаем. Бу карттаукта машина дигәч ышкыра башлаган ахры. Киттеләр. Булмаган машинага утырышып дигәнешеп киттеләр бит, Ә мине калдырдылар. Аларга бит мин кирәк түгел. Аларга машина булса, байлык булса шул җиткән. Эй, балакайларым! Улым, кызым, килен, кайтыгыз әле, кайт, балакайларым! Юк ул машина, юк, кайтыгыз, алдадым мин сезне, кайтыгыз әле! Балакайларым, кайтыгыз! Менә син машина! Менә, машина безгә Шул ук фатир. Бабай диванда газета укып утыра, әби үй җыештыра. Лимар әкрен генә моңлана. Нигә моңа ясың, улым? Эх, бабай, жыр бит ул. Аны бит мин язмаган. Һәркемнең үз җыры. Җырның мәгънәсе булырга тиеш. Өйдә сырт кыздырып яткан кешегә бәхет кайдан килсен дә, балакаем. Улым, кара әле, нигә эшкә урнашмыйсың, балакаем? Шоферлыкка правам да бар дисең бит. Эшләп кеше байыса, бу дөньяда ишәктән дә байрак җан иясе булмас иде, бабай. Байлык тамыны, балакаем. Җан тынычлыгы кирәк кешегә. Бабай, син үзең җан тынычлыгы турында сөйлисең. Үзең эшкә урнашыйсың. Соң эшләгән кешенең кайчан җаны тыныч булганын күргәнең бар? Кеше арасында яшәгәч, кеше эшләгән эшләргә кирәк, кеше кылганны кылырга кирәк. Кеше кылганны кылырга кирәк анысы. Менә бабай, син үзең гомерең буе типографиядә эшләдең. Гомерең буе хөкүмәткә бил бөктең. Син эшләп әллә хөкүмәт байыдымы? Әллә үзең байыдыңмы? Үлсәм дә казна эшенә кермәячәкмен мин, бабай. Гомерең буе анаң җилкәсендә ятырсыңмы? Картлар кибетенә җирүңне ташла. Син түгел, мин дә җирүм аланда. Сугышта булдым диеп, безнең илдә сугышмаган, сугыштан афәт күрмәгән кеше юк ул. Әдәм баласы дөнья жаралганнан бирле сугыша. Бабай, син бит әле бер нәрсә дә белмисең. Минем бит планнар грандиозный. Син уткан Жигулидан такси ясыйбыз. Аэропортны көненә 2 генә тапкыр урап кайтсаң да айына беләсеңме күпме була ул? Бабай, акча санатып бармакларын кабартып бетерәм әле мин синең. Ә менә бу әрәм тамакларны берәм-берәм моннан затырга туры киләчәк. Рамилне башка чыгарыбыз. Гәчәшәкне кшорту кияүгә. Бабай,
японский видошник алам. Акай дигәнне. Сез әби белән акаешып көнетне парны укырарсыз, а? Яшибез, бабай, яшибез! Эй, бар икән күрәшәкләр, рәхәттә үләшәкләр. Бабай, бәхет шулай көлеп торса килмәс тә үләшәкләр. Эй, балакаем, бу якты дөньядан кемнең үз теләге белән китәсе килсен? Безгә бит сездән бер нәрсә дә кирәкмәй. Бер җылы су шул җиткән. Эй, кар кешенең күңелен аңлыйсызмы соң сез? Кара әле, улым. Әйе. Әлтәригә машина чыкканна минем бердән ышанычым юк бит әле. Нигә үзем тикшердем бит? Әгәр дә машина чыкмаса нишлибез? Эй, машина, җиттең минем башыма дип җырларбыз микән? Әйе, бабай. 75 ел буе эшләп, җитте синең башыңа дип җырларбыз, яме? Бабай, синең тагын нинди серләрең бар? Серләрең булса әйтеп кал. Бабайлар бит төпчек малайдан сер яшермиләр иде бугай. Әлтәри югалса нәрсә эшлибез? Ничек югалса? Кая куйдың син аны? Әле хәзергә менә шунда шкатулкада тора улым. Кырал бабай, кит әле, төшел кроваттан. Менә ул шкатулка. Менә хәзер ул бабай югалмас. Бир улым, бир балакаем. Югалтырсың, талап алырлар, бир балакаем. Килеп кенә карасыннар, күрсәтермен күрмәгәннәрен. Субханалла, машалла. Каян таптың бу нәрсәкәйне? Афганистаннан алып кайттым. Бу бабай супермодель, ТТ пистолеты. Үзең әйттең бит, бабай. Ходай сакланганны саклармын дигән. Әгәр дә хөкүмәт мине сакламый да, яклап иде икән, мин үз-үземне сакларга да, якларга да тиеш булам, бабай. Сиңа кем тисен үстеңгә кияргә киемендә юк түгел сугал балакаем. Эх, бабай, тиздән миндә барысы да булачак. Миңа бары тик син откан Жигули гына җитешмидер. Аты булай сатып алсаң, изгә төсләре бар бит. Ярый, бабай. Хуш, пока, киттем мин. Subhanallah, машалла, ла хуала ва ла кувата илля билла газим. Балам, балакаем калдыр шкатулканы. Өч тиенлек билет өчен башыңа җитәрләр. Урам тулы бандит бит хәзер бир балакаем. Бабай, 3 тиенлек түгел ул, 30 миллионлык. Хәзер бит машина кешедән кыйммәтрәк тора. Бар! Subhanallah, машалла. Карчык! Карчык дим, чык әле. Чык! Әйт сүзеңне маңганда иштән. Чык дим, мин сиңа монда чык. Нәрсә булды тагын? Нинди кырчакты? Эй, карчык. Юкка гына әлтәригә машина чыкты дип авыз ачып сүз әйттем. Эшләр зурга китте, уеннан уймак чыкты. Хәзер шул машина хакында гына сөйләшәләр. Кил әле, утыр әле җаныма. Әйе. Нак итеп утыр. Җыгылып китә күрмә, яме? Нәрсә булды? Мин бит карчык. Әлтәригә машина чыкты дип уйнап кына әйткән идем. Уеннан уймак чыкты, эшләр зурга китте. Хәзер шул машина хакында гына сөйлиләр. Электә кадеребез юк иде, хәзер бөтенләй безнең хакта оныттылар. Юкка борчыласың, картым. Онытмадылар. Миләүшә килен кичә миңа кыз чагындагы муенсасын бүләк итте. Бүген иртән Гөлчәчәк гомердә булмаганны безнең карават астын юып чыгарды. Аннан Рамил улым киләс акчасыннан миңа күлмәклек алып кайтам диде. Сәрхуш кияү булып, сәрхуш кияүгә хәтле бүген иртән минем яңа кухняга кергән. Синнән бераз шелли бит ул. Моннан соң авызыма бер тамчы да шайтан суын алмыйм ди. Жигули белән бәрелеп, өр-яңа машинада үземне харап итәсем килми ди. Карчык. Әү. Кил әле яхшырап, утыр әле, утыр. Бик әйбәтләп тыңла. Ләкин урыныңнан егылып төшмә. Тәрәй турында мин булай уйнап кына әйткән идем бит. Уеннан уймак чыкты. Булай эшләр зурга китәр дип һич башыма китермәгән идем. Иске гәҗитләрдәге таблицалардан номеры туры килгәнен сайлап алдым да, кайчы белән башын кисеп кичәге газетның башын ябыштырдым. Типографиядә 30 ел эшләвем юкка гына булмаган икән. Берсе бер сизмәде. Чынмы бу, картым? Чын. Кичәге сүзеңме, бүгенгесеме? Алар өчен кичәгесе, синең өчен бүгенгесе. Эй Аллам, адәм хурлыкларына калдыргансың икән бөтенебезне. Нәрсәгә кирәк булды бу әкәмәт? Алар бит безне гомеребез буенча кешегә дә санамадылар. Ата улны, ана кызны белми бит. Берсе алкаш, берсе атнасай хатын алыштырып тора.
Бірсі шотқа шығып ақша işlemekisi була. Бірсі рекетір. Yo'q, болды. Түзеп тұрар шамам қалмады. Мына қазір өздерінің кім екенліктерін өз көздері біле көрсінler. Айналам. Қайттыңмы келін? Қайттым. Нешлеп бүгін бек ертеледің келін? Дәріске кіріп кіне шықтым да, нешлептір жүрегім шуйтып, тур үйге жүгірдім. Шаба-шаба қайтқанда шақ машинасына кірмедім. Әлі кім машинасы деген? Бірінші иримнің, екінші хатынының машинасы. Әйе, каблук машинасына отырғанда кетіп бара, мен сен айтайым. Волгаға отырған міне, безенген, йосанған. Мен айтам, бір-екі күннен, жаныңнан, Жигули машинасына отырып, пыжылдатып ұзып кетмесем, мен айтам. Бір-екі күннен, мен айтам. Ой, бабайсигім тұрдың. Менің бабайсигім. Бабайсиг, міне, сал, күлмәгін, сал, шері біткен күлмәгін, сал. Міне, мен бабайсигім, әненде күлмәг алып қойттым. Бабайның яратқан қаралы бабай. Сыр деп yazылған көресің. Бабайсигім, 25 мың тұра жаным. Әйе, міне шашына, давай, менің білән үр яңа yol тұрап тұрған машинаға шошы шері біткен күлмәгіні кемәсің бүтейді бабайсигім. Міне шылай, бабайсигім, міне шылай. Түбәтәйің нұрғыт, бабай, түбәтәйің нұрғыт, міне шылай, матыр етем. Міне, радиодан корреспондент келуге міне шайттырып кейініп отырамыз. Бабайсигім, Керекмәсі қызым. Қолларымдағына көтері жүртірейім. Керекмәсі қызым. Күлмәгімде бар, түбәтәйімде бар. Бұлғандарында тұздыр бітір алмам әләге. Ништеп керекмәсін, бабай. Үрияңа Жигулиға шері біткен күлмәк кейіп отырмасын бетіндейімі? Корреспондент янында. Болмаған машинаға ма қызым? Бабайсигім, болған енді болған бабайсигім. Міне шынығына кейіп отырасың. Қаралы, ништеп хаман келмей екен? Болашаға қайтқаншы келіп жетсін еден ол? Ой Алла, гіл күтмегенде кесетмеше қонақ шақыралар деймені келін. Әбі жаным, аның бит сізге бір мәшақат етемей. Біз аны өзіміз алып қайтабыз, өзіміз қарайбыз, өзіміз жуабыз біз аны. Өзіміз сүртеміз біз аны. Өзіміз қарайбыз бабай. Корреспондентті ме? Корреспондентті ме? Нишлеп? Машинаны бабай. Келді, корреспондент бабай. Нәрсе тиедің бұлай балам? Міне, кебетлерді ердім, утсиньонкадан ғына киіндім, матырма. Сен де ішке бармадың не балақайын? Нинді ішті ол бабай. Миллионнарлық машинатқа сенің 20 мыңлық үшін қашмас. Шикар заводына кіріп шықтым. Шикар заводы конфет фабрикасын сутқа бере. Нешегенде шикар заводы конфет фабрикасын сутқа бере? Сен бет олардың ikisinde de юрист болып ішлейсің. Нишлеп? Өзің сутқа бересің мені? Өзара соғырсынlar, талашсынlar, мен аларға қатнашмайым. Аның ақшасы бар мен әкеле. Жібіген. Башта бір сұртсын еді. Оннар екінші сұртсын еді. Өзің шулардың ikisinden de қайырып ақша алыр едің. Жетті! İki arada bu talıp girip aradım indi. Бірісінде гіне төпләніп ішлә. Яшың 30-ға жеткен бит балақайым. Бабай, бірсінен әлемін төлем, екіншісі өз кісәмә. Әйтем күрә бай біттің. Бабайлары бай бұлғаш, ындықлары қайыр сұрашмаз. Бабай, сен бай бұлғаш, бізге шыл жеткен. Бабай, міне, бабай, яңа машинаның отырғышына шиқол, міне, яшыл түсті шиқол. Аннары бабай, міне қорақлар мәңгі ошалмай тұрған сірлі юзақ, міне бабай. Аннары бабай, қорақлар келіп қағылса, үкіре тұрған сирена. Ей Аллам, юққа ақша тұйдырғансың ұлым. Нишем юқ қабылсын. Яңа машинаға бет бұларының барысы да керек. Яңа машина бет тұр. Әйден үйлерше отырыр, қабылсауыз. Бірде юққа түгіл әбет. Бұлар барысы да яңа машинаға керек. Aşkış, mine bit ol benim bakit aşkışım. Aşkımda
Кемнәрнең югышы, кемнәрнең кулында бәхетем ачкычы. Кем мине назлады, кем сөйде, кем кышты. Кемнәрнең кулында мәхәббәт ачкычы. Кем мине назлады, кем сөйде, кем кышты. Кемнәрнең кулында мәхәббәт ачкычы. Дәрен ник ташты, йөрәкне кем ачты. Кемнәрнең кулында бәхетем ачкычы. Кем мине назлады, кем сөйде, кем кышты. Кемнәрнең кулында мәхәббәт ачкычы. Миләүшә! Карале, нинди бәхет, нинди мөхәббәт. Кемнәрнең кулында машина ачкычы. Машинадан башка сүзне дә белмисез бугай инде ахыры. Юк, әби, онытмадым. Әби, менә сиңа вәгъдә иткән күлмәкне алып кайтып салалы мөмкин, салалы. Менә әби. Бу беләсеңме әби? 150 мең тым тора. Миләүшә, бәләкәйләнгә син киярсең, яме? Рәхмәт инде. Әйдә бабайга да күрсәт. Рәхмәт балакаем, рәхмәт. Рәхмәт, дәри билетенә дә рәхмәт. Бабамга да рәхмәт. Ул булмаса, мондый бүләкләрне күрә алмаган булыр иде мен. Рәхмәт. Бабайга мең рәхмәт. Үстерде бабай безне, кеше итте. Исергә тинәрсә, нинди тәрбия бирде ул безгә? Әгәр дә бабай булмаса, без мондый зур кеше дә була алмас идек. Бабай, мин сине бик хөрмәт итәм. Бабай, мин сиңа да шигырь яздым. Тыңла, әби, кил монда. Совет иле туган йортыбыз, шундый иркен синдә сулавы. Юлларыңнан җырлый-җырлый шаулап килә девятка. Нәрсә? Менә радиодан корреспондент килгәч, шушы шигырыңны сөйләрсең, яме? Радиода менә шулай иттереп сөйләгән яраталар, ярым. Нинди радио? Ой, нинди корреспондент? Классташ. Классташ. Бетмәгән классташларыңда. Тукта, хәзер аңлатам, сукмый тор. Хәзер аңлатам барысында. Бабайның безгә Жигулине бүләк итүен бөтен Татарстанга ишеттерергә кирәкме? Кирәк. Менә шуннан соң аны суд белән дә, шурт белән дә кире тартып ала алмыйлар. Әйе, Миләүшә, радиодан минем теге аерып җибәргән хатыннар ишетеп, илешеп килсәләр нишлибез? Килеп кенә карасыннар, бөтенсен дә. Ай, карасу, бабай, сиңа ярабый. Нә бабай? Бабай сигем түтәләмә. Бабай сигем түтәләмә. Менә шул. Ой, бабай сигем минем үләгенә күрмәям. Үлә күрмәсен чукынып. Белмим. Бабай сигем менә шулай. Әле җаным, күрсәтәм әле мин аларга. Миләүшәнең 3нче тапкыр кемгә чыккан. Әйе, миңа. Ай. Менә бабай, мин үземә кияү таптым. Утырсак утыра, яткысак ята. Монардан да яхшы кияү юк бу дөньяда. Мин синдә бит балакайым кияү дә шофёрда сорамадым. Әйе. Бар. Хәзер атны кияүне шунда илтеп куй. Бар. Сиңа кирәк булмаса, миңа кирәк. Димәк, син машинадан баш тартасың, Димәк, машина минеке. Синеке биргәннәр ди. Хәзер. Ләп куйганнар ди. Хәзер синең чыпчык баласына машина. Инде икернең башына җиткәнсең. Хәзер минем абыйдан да личный таксист ясап. Мин таксист түгел, мин юрист. Үзем әйтәм. Әйт, авызы томалансын. Син җан кисәгем, сөйләшә белеп сөйләшмәсәң, мин синең чәчәгеңне бик тиз куярмын. Кара син моныймы? Хәзерләп куйганнар ди, хәзер йомыркадан яңа борын төртеп чыккан чыпчык баласына Жигули. Беренче иреңнең Запорожцына утырып йөрегән. Җан кисәгем, Запорожецка да утырыбыз, Волгасына да утырыбыз, менә Жигулина да утырыбыз. Ә син менә булай иттереп йөрсәң, бөтенләй ирсез каласың.
Бәхет, шатлык кірген ек әлі қаян көрініп тұра. Тауышығыз бүтін урамға яңғырый. Қарағыз әлі. Әлі әтегіз қайтып жетмәдім әлі. Ешлеп қайтсын, бұл уақытта қайтамын ел. Әлі орақ кибеті ябылмаған бет. Әне, үстіңден енді күлмәк бұл. Мин алдым, әне, мин алдым. Опа, әтиде де мотор күлмәк нәрсе болған сізге. Нәрсе болды? Әлі біріңізге ішке бармады ма? Ey, әне, нинди ішті ел, нинди ішті. Шунды машина... Ейгөт күйеу. Кім бұл? Бұл кім? Кім менен құшақпасын тұрасың сен? Кім бұл? Класташ. Класташ? Кушатамын сен асай класташларына. Мен кәлемді класташ. Әтей, келелі мұнда, келелі. Әтей, бүгін ішке барған едім де, мені қожа шақыртып алды. Қаралы дей, сізді Жигули атқансыз екен, аны бір кімге де бермәгіз, бір гәләшіп кенә сөйләшербез дә, бір кеше білмәсен шыты кырыйты дейді әти жаныкайым. Рәхәтләнеп сугышалар әти жаным. Әти жаным, келелі мұнда, келелі. Мені тыңлалы, мені тыңла. Әти, хуҗа әйтә, 30 миллион дей. 10 миллионы сиңа, 10 миллионы безгә, 10 миллионы хуҗага әти жаным. Шыты кырыйты ди әти жаным. Шыты кырыйты ди. Карале! Миләүшә! Нигә күтәрдең шкафны? Куйдым! Куй! Аяк, ана, фикусыңны ал, кит буны. Таза урлык белән бәрәм. Эй! Машина бүлешәләр әти жаным. Әти жаным, бір кімге де әйтмә жаным. Машина өзі бізге әти. Машина өзі бізге жан әти жаным. Әти, миңа бересің, мен ең әлкен қызың. Сен мені яратасың әти. Бүтін ұжалықларын бірге көрдік әти жаным. Машинаны миңа бересің жан әти жаным. Балақайым машина yok. Нешік жоқ әти, қоя қойдың. Болмағанға жоқ, ұтмадым. Нешік? Ұтмадым балақайым. Әти, әлі шуларға бермекші боласың ма? Миңа ешіріп, менен ешіріп әти жаным. Ала, Исәнмесез? Лотерея билетына Жигули отқан бәхетле фатир шушы буламы? Шушы була? Бірдә сөйінгән, шатланган кеше күренми. Әллә ялгыш кірдім инде? Фатир, лотерея утамыны. Лотерейны без оттык менә. Без оттык. Радиодан? Рақип Гаффар үзе кая? Аны эшләп районга җибәрделәр. Сездән гафу үтенде. Монда миңа килергә куштылар. Минем әле беренче тапкыр интервью алуым ничек башларга да белмим. Өйрәтербез. Без ай сайын Жигули ятабыз. Интервью бирә арып беттегендә. Чынлапмы? Ай сайынмы бирә арып беттегезмени? Жүрмә балақайым. Булмаган, чыкмаган машина хакында сөйләп жүрмә. Юк ул машина, юк. Бик яхшы, шундый герой кирәк тә миңа. Бабайның машинага, байлыкка исе китми. Үзе кырыс, үзе учан, үзе тыйнак, үзе лотереяга машина аткан. Намуслы кешене бәхет үзе килеп таба. Шулай итеп бабай лотереяга Жигулины сез оттыгыз инде. Юк. Без Менә мин оттым. Миңа бабай. Кая, сен, мин. Кызык, монды бердәм тату гаилә күргәнем юк иде минем. Димәк, сез һәммәгез дә бабайның шатлыгын ушатлыгыз дип саныйсыз, шулаймы? Әйе. Бабай, мин сөйләмим мен. Безнең гаилә анысы бердәм тату гаилә инде күптән. Әйе. Хәзер мин сезгә берничә сорау бирермен. Бу сезнең хәләҗ фитекс буламы? Әйе. Бу әле беренче тапкыр гына чыгуымы? Беренче түгел инде. Миләүсә, син минем нисәнче хатын? 5-6 бебе. Өченче. Мин сездән түгел, бабайдан сорыйм. Бабайдан сорыйм дип. Соң балақайым беренчесе бу нишәнчесе булсын? Аллага шөкер, мулла никях укыганга киләсе елга 50 ел тула. Үтте гомерләрем заяга балақайым. Турыда әйтмим, мин лотерея билетына машина чыгу турында сорыйм. Эй, балақайым, ул хакта оныттым инде мин.
Шатлыкны халыктан яшергә ярамый, бабай. Билетне уртак акчага алган идегезме? Нишләп уртак акчага булсын? Минем мороженым акчасын апкан машина ул. Миңа бабай ай сайын акча бирәдер. Мороженega дип, мин мороженый алмадым. Лотерея алдым һәм машина аттым. Тоткап чыгыңна. Нигә тәмсез сөйләшәсез, балакаем? Радиода сөйлисез бит. Атышка чыккан Жигули гаиләнең уртак машинасы булыр. Булай да Тату Саид гаиләсен тагын да күркәмрәк итәр, тагын да ныгыта төшәр инде. Син нигә судтагы сикелле бездән сорау аласың? Әйе. Гафу итегез. Алайса үзегез ни дилисез, шуны сөйләгез. Мин сөйләдем бит инде. Курыкма, синнән башка. Әни сөйләсен. Юк. Сөйлә. Әйе, курыкма. Без әти әни, әби бабай, минем хатыным Әминә, Фәридә. Кемсең син? Сатасы биттем. Миләүшә. Энебез Лимар, сеңлебез Гөлсәсәк. Барлыгы 8 кеше бер сүлмәккә утырткан гөлләр сикелле тату гына ясап ятабыз. Безнең әтис Гади Совет эшчесе, Совет экономикасын үз дилкәсендә күтәреп барысы пролетариат вәкиле. Әнибез саклык кассасында эзли. Ул анда меңнәр саный, игә кайткач тиннәр саный. Ансы кирәкме менә? Яра. Энебез Лимар күптән түгел бөтен Европада, Азиядан, Афганстан. Азияда менә ул. Азияда, Афганстанда интернационал бурысын үтәп тутырып кайтты. Сеңнебез Гөлсәсәк Сыпытуның беренче курсында укый. Ул гел 4-5-легә укый. Паспорт грамотасы алды. Сез мине Харрисон гафу итегез. Без әле генә сул машинасын хатын белән сугыстык. Ул минем сугып тисемне төшерде. Ой, гафу итегез. 8 кешегә бер кысан бүлмәдә яшәү кыен түгелме? Юк. 8 кешегә бер кысан бүлмәдә, бер дә кысан түгел. Күңелең киң булса, тар кабергә дә сыясың дип бит. Ленин, бай. Былбыл булып талган. Күңелең киң булса, бер тар кабергә дә сыясың дип бит. Шагыйрь. Былбыл булып талга кунып, таңнан торып сайрадым. Димләсәгез димләгез, сез кияүләрнең байрагы. Әби бер сүз дә әйтмәде бит әле. Әбекәй, бабайның машина атуына Кызым, мин нәрсә әйтим инде? Сез булгансыздыр инде. Миннән дә бай кеше кем булмасын инде, кызым. Менә Миләүшә килен кыз чагындагы муенсасын бүләк итте. Әйе. Аннан соң Рамил улым күлмәк алып кайтты. Әйе. Рәхмәт инде. Сатып алганнар. Әби белән бабай сатып алганнар. Минем мороженый акчасын аткан машинаны үзләре китмәкче булалар. Кызым, сен тек кенә тор. Бер ай буе мороженый ашамассың, машиналы булырсың, квартирлы булырсың, шите-крите. Булырсың пычагым. Атлаган сайын, ай сайын чыгып торган Миләүшә дип белдең, что ли? Ну чыкса нәрсә булган? Әллә кемгә чыкмаган абыеңа чыккан. Ул бит миңа чыккан. Минем булайдан нервларым ача. Абыеңа чыккан, минем мәктәптә балалар. Яздырма, балакаем, линтәңе әрәм итмә, кеше көндермә, балакаем, яздырма. Бөтен җирдә дә шулай хәзер, бабай. Кая барма, кычкырыш да талаш. Курыкма, менә дигән тапшыру эшлибез моннан. Бездә фантазия җитәрлек, үзеңне үзең дә танымассың, бабай. Утны кем сындырды? Тарихая! Утны кем сындырды? Ракет! Нәрсә, радиоданмы? Радио хәбәрчесе. Минем рөхсәттән башка бу йортта нишләп йөрү? Мин монда хуҗа. Мин, юк, монда мин улым ала, мин хуза. Атам! Карале Лимар, мин иртәгә кияүгә чыгам, иртәгәдән башлап мин ирем белән без монда тора башлаячакбыз. Сиңа инде шулай урнашып тулай торакка күчеп китәргә туры килер. Бәлки чират фатир алырсың, син бит Әфганнан кайткан кеше. Ага! Килер монда! Әгәр дә менә бу телсез багананы тагы бер белән монда күрсәмме, мин аны шат башындагы ауган багана урынына куеп колакларына тимер сыбык уздырып, 380 вольт электр җибәрәчәкмен! Тотынма ул малайга, тотынма. Кара. Алла улым.
Алла куркытасың сен, нишлетәсең сен безне? Нишләмәкче буласың сен безнең белән? Әне син бердә борчылма. Мин сезгә әти белән әти ишкән шешәләрдән хрусталь йорт салып бирермен. Тәрәзә дә уясы булмас, яп-якты булыр. Улым, әбиеңә әйтер сүзең юкмы? Эй, әбей, безнең йортта машинага кызыкмаган бердән-бер кеше ул безнең әби. Шулай бит, әбей? Эй, әбей, киләр монда, бас әле монда, бас. Бас бабай янына. Менә шул. Бир улым, лотерей билетын бир. Юк, бабай. Мин аңа гараж куярга дип урын сөйләшеп кайттым инде. Машинаның кызыл төстәгесен алабыз. Кем машинасы дигәндә, лимар машинасы дип. Әтәч кикриге төсле, кычкырып торырлык булсын. Бабай? Бабай, менә сиңа свежий газет. Тикшер лотерейларыңа, бәлки шайкы да тотып куярсың, а? Кысыл да булдымы машина? Юк, ясел төслесен алабыз. Мөселман байрагы төсендәгесен. Мин инде аңа ясел сихол алып кайттым. Әнә шул яшел сихолыңа башыңа шалма итеп урарсың, яме? Юк, зәңгәрне алабыз, минем күлмәк төслесен. Як! Алмыйшарак торыгыз әле. Китер улым, лотерей билетын. Юк, бабай. Әти, карады. Берәү дә белмәсен, машина үзебезгә. Атмадым бит мин балакайларым. Атмаган ул. Бер нинди машинада атмадым. Алдадым бит мин сезне. Алдадым. Рәхмәт сезгә балакайларым. Рәхмәт. Шушы бер көн эчендә гомерем буенча ишетмәгән иң яхшы сүзләрне ишеттем. Әбигез беләсез, безне икебезне дә кешегә санадыгыз. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Сабыз бабай. Безнең гомер узды. Узды. Заяга узды. Коммунизм төзибез дип, менә шушы ялган билетларга ышанып, алтын кебек гомеребезне суга салдык. Менә ул ялган билет. Менә ул минем гомерем. Бабай лотерея билетын вак кисәкләргә йырткалап, бүлмәгә чәчеп җибәрә. Мине алдаганнар. Машинаны йыртты. Бабай, алдакчы. Хәзер ничек кеше күзенә күренәбез? Алдакчы. Җитмәсә коммунист. Махинатор, фальшивый монетчик. Соңгы аксама сират-тра сихул алган булам. Сиргән идем аны. Бу картның сырыплары бусы баслаган дип уйлаган идем. Үзенең бердән-бер улы малайын төп басына утыртып калдырды. Мин сине гомердә дә гафу итмим. Мин синең үлгәч зыназаңа да бармыйм, зараза. Ничек инде хәзер хуҗага барып күреним. Рәхмәт балакаем. Син минем җиразама килмәсәң, мин синең җиразаңа килермен, Аллаһ бер гамса. Менә балакаем. Менә күрдең миндә. Радиодан менә шулар турында сөйләгесез. Менә монсы безнең чын тормышыбыз була. Безнең чын гаилә балакаем. Менә шулар турында сөйләгесез. Билетка отыз чыкмаучы пуха бит ул балакаем. Без бит билетны түгел, тормышны, илне, җирне, суны, гомеребезне үткәрдек, гомеребезне саттык. Менә шулар турында күбрәк сөйләгесез. Билетка отыз чыкмаучы пуха ул балакаем. Без аны хәзер яңа Волгасын табыз. Табыз хәзер балакаем. Булган дәрәҗәгә кәчеп тап. Субханалла, машалла. Менә, карагыз әле. Менә, билетның номеры да туры килә. Билләһи газим, бу җылы Волга балакайларым килеп карагыз әле. Карагыз, ник кама яптамы? Волга!
Yok, siz benim soңғы ümitimle üzdünüz, kanatımı kayırdınız. Yok, atmadım ben, atmadım. Attırdım. Alga barırga kuştan bit bizge əli babamız. Bizge əli babamız. Bizge əli babamız. Sır deyip yazılgan samalık kanatına. Aldınlılar soylanırlar Sovet aparatına. Sovet aparatına. Sovet aparatına. Jirden ıcmak gözleriydim iş bilmiş ukulundan. Olga karab kuru garip komünizm yolundan. Komünizm yolundan. Komünizm yolundan. Hürmetli radyo dinleyiciler, siz Karim Tinşurin ismindagi Tatar davlat drama ham komediya teatrining shoir ham yozuvchi Razil Valiyev asari bo'yicha ishlangan Ey mashina mashina jetdi mening boshima ismli spektaklni tingladingiz. Tomoshaning rejissyori Damir Serachiyev, kompozitori Luiza Batar-Bulg'ari, muzikal bezalish operatori Nail Zabirov. O'yinda qatnashdilar Abi Roza Habibrahmanova, Bobay Nuriddin Najmiyev, Ani Islomiya Mahmudova, Ramil Ilangan ullari Zufar Harisov, Limar Bo'ydoq ullari Rinat Shamsi, Milausha Ramilning xotini Taslima Fayzulina, Gulshashak kishi qizlari Rezida Akbarova, radio xabarchisi Jamila Asfandiyarova, kuyov Samad Valitov. Spektaklni radio uchun rejissyor Farid Jalal, tovush operatori Elvira Zarif, muharrir Rustam Oqyigit hazratlari. Teatr mikrofon oldida deb atalgan sikldan shiratdagi topshiruvimiz shushining bilan tamam. Kelasi uchrashuvlarga qadar sog' bo'linglar, hurmatli teatr sevuvchilar. Машина, машина, минем янган ашына, елымда мин көлләмдә мин сөйгәнемдә мин шуңа. Эй машина, машина, җитте минем башыма, 17-90 дип яздым кабер ташына. 17-90 дип яздым кабер ташына.